Айзат bir kadar сөйләшерлек хәлгә килгәч, бераз хәрәкәтләнә башлагач, Динәдән: "Лена куркып качтымы?" дип сорады һәм үз соравына үзе үк җавап биргән төсле. "Минем кебек", дип истәде. Әлеге кыска гына сорау җаваптан соң Динә хастаханәдә башка калмады. Айзатның әнисенә авырлык килмәсен өчен бер шафкат туташын яллады да кире кайтып китте. Яратканы тереләп барганга шатлану хисе тантанасына вакыт-вакыт ир кулыннан төшкән мәле хәтерендә яңарып, шәүлә булып ятты. Ир күңеленә төшкән шәүлә аныкыннан калышмады. Лена турында ишетелгән гайбәтләр дуслары аша бәйдән ычкынган, ире үлем, хатыны ирләр түшәгендә кебек сүзләр белән бер-бер артлы килеп иреште. Динә һич кенә дә Айзатның хатыны килеп чыгар дип көтмәде. Фатиры ишеген ачып җибәрүгә бусагасында басып торган Лена җикеренергә тотынды. "Син, йылан, минем иремне нишләттең? Бузымны аңа кайтарып үч алдым дип шатланасыңмы? Урын өстенә калганын үз күзләрең белән барып күрәсең килгән, аннары елап гафу сорагач кына аякка бастыргансың. Кабат үзеңне караткансың. Мин сиңа тагын да көчлерәк бузым ясаттырам. Анысыннан инде исән кала алмассың. Син минем бүтән планнарымны җибәрдең, җимердең, караҗан. Рәхәт тормышымны юкка чыгардың. Мин аның хастаханәдән чыкканын табын әзерләп көтеп тордым, ул кайтты да мине куып чыгарды." Бер мәлгә югалып калган Динә ишеген көчкә ябып өлгерде. Югыйсә хатын сүздә генә тукталып калырга чамаламый иде. Әгәр дә төнгелектән кайткан күрше фатирыннан чыгып сүгенеп кычкырып җибәрмәсә, әле тагын күпме акырып торган булыр иде икән. Күрше ир аны-моны уйлап талашып тормастан, һич кенә дә тынычлана алмаган Ленаны җилтерәтеп подъезд төбенә алып төшеп китте. 1-2 минуттан үз фатирына кире киреп киткәндә аның шул подъезд ишеген җыен килде-китте керсенгә ачык калдыралар да дип ачуланып сөйләнгәне генә ишетелеп калды. Аркасын диварга терәп идәндә утырган Динә исә үз алдына көлеп: "Мондый күршеләрең булганда бузым түгел, бузымчы үзе дә керә алмас", дип куйды. Шуннан да, теге күрәзәче әйткән хак микәнни? Тагын да көчлерәк бузым ясаттырам дибен. Юктырла. Динәнең авырган йомшак чагыннан файдаланып, Айзатны үзенеке итте. Аннары исән калмас дип уйлап, шун йөзен ачып салды. Тагын да кәттәрәкләрен эзләде. Монда нинди сихер булсын? Байлыкка, җиңел тормышка, ирләрнең кулда гына күтәреп йөртүләренә кызыгу галәмәте бу. Менә ул бер качан да кулда гына күтәреп йөртүләренә кызыкмады. Үзенә урынны йөрәктән эзләде. Юлында очраган ирләрнең берләре моны бизнес ледигә хас салкынлыкка юрады. Бәлки бөтенләй боз хатындыр әле дип сөйләнделәр. Икенчеләре хәтта уйлап та тормастан юлыннан читкә чыктылар. Ул сабыйларча бер ышану белән йөрәктән урын эзләде. Айзатның йөрәгеннән эзләде. Эшкуарларны җыган рәсми утырышка Айзат та Динә дә соңгы калганнар иде. Айзат рәсми зат, Динә катнашучы буларак. Буш калган урындыкка таба икесе бер юлы ашыгып атлады. Тик килеп җиткәч кенә бер-берсен күрделәр. Утырырлар иде, әмма эшкуар министр урынбасарын узудан, әттегесе халык алдында хатын-кызга илтифатсызлык күрсәтүдән читенсенде. Чыгыш ясаучы тыңларлык итеп сөйләде. Шуңа да аларның мәзә хәлдә калуларына игътибар итүче булмады да диярлек. Буш урындык каршында сүзсез табышкан Айзат белән Динә бер-берсенә сер бирмәгән кыяфәттә зылга карап, бу җыелыш миннән башка да бара дигәндә бер караш ташладылар да, ничек кергән булсалар шулай ашыгып ишеккә юнәлделәр. Бу юлы инде аерым-аерым түгел, бергә иделәр. Динә үзенчә нәтиҗә ясады. Айзатның йөрәгендә урын табылмады. Айзат аны кулыннан югарыга күтәрмәде. Алай гына түгел, бик тиз һәм онытылмаслык итеп төшерде әле. Бу уңайдан бизмәннең бер тәлинкәсенә Лена, икенчесенә Динә утырып үлчәнсә, мөгаен авырлыклары тигезләшкәндә булыр иде. Айзат исә урын өстендә ятканда шир әйтерсең ниндидер бер бик тә вак челтәрле иләккә әйләнде дә ирнең эчке дөньясын рәхәтләнеп иләде. Челтәр аша үтә алмаган, әллә никадәр уйлары ташлар төсле иләктә биеште.
Гүйә ташлар илеккә түгел, күңеленә бәрәләр иде. Ул аларны баштагы мәлдә илек челтәренә үткәрергә бик тә тырышты. Нинди генә булмасыннар, хәтта ташка әйләнсеннәр, ләкин барбер үз уйлары бит. Алар аның сайын катырак бейделәр, катырак бәрделәр. Хатын-кызны кулың яратканда җитә. Йөрәгендә аларга урын юк. Йөрәктә эш, дуслар, тагын әллә нинди мөһим нәрсәләр. Кызлар арасында бик үк популяр булмаган егет чагыннан ул рәсмилеккә омтылды. Шулай кирәк дип тапты. Рәсмилек аны яклый, саклый, дәрәҗә белән назлый, акча белән иркәли. Тагын нинди мәхәббәт кирәк инде. Тик йөрәгенә үткәрмәгәннәрнең берсе хурлыкка калдырып, аяк астына салып таптады. Икенчесе ялгышкан, күңелен чир түгел, Динәнең назлы карашын тоюдан ашкынып типкән йөрәге или икән. Ни генә булмасын, аңар Динәне күрергә кирәк, һич югы рәхмәтен әйтер. Машинасыннан төшми генә кибет тирәсендә ыгы-зыгы килгән кешеләрне күзәтте. Ара-тирә күренеп алган Динәдән бер-ике адымда гына артта калмый бер ир йөри иде. Аларның бер-берсенә ягымлы елмаеп өндәшүләреннән үк бик якын кешеләр икәнлекләре күренә. Айзат кире борылып китәргә уйлады. Машинасын кабызып артка чигенә башлаган иде инде. Күз кырые белән генә теге ирнең каяндыр килеп чыккан башка хатын-кызны кочаклап алуын, үпкәнен, Динәнең исә аларның икесен генә калдырып ашыгып кирип киткәнен күреп калды. Әлеге ир белән хатын Динәнең иң якын дусларына әйләнгән, элеккеге шоферы белән сатучысы иде. Айзат машинасыннан ашыгып чыкты да йөгереп диярлек кибеткә таба атлады. Аны кемдер кибет ачылмаганын әйтеп юлыннан кире борырга теләде. Ерак китәргә өлгермәгән Динә мәхәббәт гәүдәле, ыспай ирнең бала-чага төсле тарткалашып торуын тиз күреп алды. Хәлне аңларга теләп якынрак килде һәм үз күзләренә ышанмый иргә сөзеп карады. Исәнләшеп тә тормастан, күңеленә җыелган бар үпкәсен тышка чыгудан тыеп кала алмый, соравын юллады. Кулларың бушадымы? Айзат белән ишек төбен саклаучы ир аптырап күрәләтә түбәнсетеп бирелгән бу аңлаешсыз сорау кайсыбызга икән дип бер-берсенә карап куйдылар. Ул арада Динә кырт борылып эшкә кирип китте. Айзат исә машинасына онытып калдырган чәчәкләрен алырга чапты. Динә бүлмәсенә әйләнеп керүгә, ирексездән күзләренә тулган яшьләре салкын канлы булып күренергә тырышкан җитәкче битлеген юып төшерделәр. Ул кайчандыр танышына әйтергә теләгән сүзләрен бу юлы үзен уйлап һәм мыскыллап исенә төшерде. Имештер кулларында гына күтәреп йөрде. Һәм көннәрдән бер көнне кулларында барыңны да оныта. Таш тутырылган капчык төсле асфальтка шап итеп килеп төшкәнеңне сизми дә каласың. Аздан да канәгать булырга кирәк. Хәзер ияреп барсаң да ярый. Кулыннан төшергәнне дә онытып, һаман ярата бит ул аны. Йөрәге белән яратса килер дип көтте. Уйларыннан аны бүлмәгә кергән Айзат аерды. Кибетең зур, матур. Димәк, бизнесың әйбәт бара. Бу юлы инде ул кулындагы чәчәкләрен бирергә онытып сөйләнде. Динә Айзатның сүзләрен ишетүгә үзе дә абайламастан урыныннан сикереп торды. Димәк, яратканы йөрәгендә аңа урын юк. Менә каршында элеккеге кебек үк үз-үзенә нык ышанып басып тора. Эш сөйли. Бизнес ди. Ул барысын онытып, яратуы хакында үзен саткан кешегә әллә ияреп китәргәме дип икеләнә. Акыл белән уйлап карасаң, исең китәр. Араларында никадәр ераклык. Шул ераклык арасы озынлыгын белергә теләгәндә, Динә Айзатны кисәк кенә бүлде. Син минем сорауга җавап бирмәдең. Кулларың бушадымы ни дим? Аңламадым. Ленаң һәм башкалар турында сорауым. Мин бит хастаханәдә чакта ук аерылыштым. Башкалар юк. Чөнки минем йөрәгем буш түгел. Йөрәгемдә син. Динә, зинһар кичер мине. Нәрсә бу? Дөрес ишетәме? Аның бит бер качан йөрәк турындагы уйлары хакында Айзатка әйткәне юк. Күзләренә туры карап, аның күңелендәгесен укый түгелме соң? Шул мизгелдә араларындагы күзгә күренми торган ераклык бөтенләй булмаган төсле юкка чыкты. Кулларында чәчәкләрме? Диде дә Динә, йөрәкләре белән аңлашу бәхетеннән исереп, Айзат бирергә онытып торган чәчәкләргә үрелде. Хикәя тәмам. Укыды автор Айзат Гәрәева Акчура. Кадерле тыңлаучым,
ижади каналыма язылып куйсаң, видеоларны табуы тагында жеңелрәк булар. Алга табада үземнең мәкаләләремне, хикәяләремне видеолар ясап, шушы рәвешле укып куярмын. Очрашуларга кадәр.